Hayırlı irte Turı efirde Tatarstan yanılıkları studiyede İdil Qiyamov bizning bugungi шығарылышта. Ауыл спортына кең мейдан Шермешен районында президент программасы бойынша түзілген спорт құрылмаларынан нәтижелі файдаланалар. Мәктәпләргә контроль үткәрү пунктлары кирәкме? Әлмәт шәһәреннән репортаж. Ветераннар сәхнәдә республикада ветераннар арасында балкыш дип аталган 7-нче республика үзешчән сәнгать фестивале башлана. Bu günlerde республика районнарында ветераннар арасында балкыш дип аталган 7-нче республика үзешчән сәнгать фестивале башлана. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин фестивальне оештыру комитеты утырышын уздырды. Онда масштаблы мәдәни форум турында фикер алыштылар. Быел фестиваль Республика ветераннар советының 35 еллыгына багышлана. 6 ел эчендә сәхнәдә 100 меңгә якын ветеран чыгыш ясаган. Коллективлар иҗатларын төрле жанрларда күрсәтә: җыр, бию, шигырь сөйләү. Ноябрь ахырына кадәр сайлап алу этаплары уза. Март айында Татарстанның 7 шәһәр һәм районында зона ярышлары планлаштырылган. Апрель айында иң яхшы иҗат коллективлары республика башкаласында гала-концертта катнаша. Балкыш фестивале жюриен Россияның һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Тәүфыйк Сәгыйтов җитәкли. Фәрит Мөхәммәтшин сүзләренә караганда, ветераннар хәрәкәтен популярлаштыруда элеккечә үк масса күләм мәгълүмат чаралары зур роль уйный. Ә фестиваль үзе мөһим социаль әһәмияткә ия. Поражаешься тому, что человек в таком пожилом возрасте прекрасно поет, пляшет, стих читает, оркестры какие-то местные создают. Это нас объединяет всех. И очень важно, что этот фестиваль проходит не только на двух государственных языках, на русском, татарском, но и на языках народов, проживающих на территории нашей республики. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Шермешен районында предприятиеләр, оешмалар, авыл җирләре арасында волейбол буенча район беренчелеге ярышлары башланды. Районда спортның төрле юнәлешләре буенча мондый ярышлар даими уза. Төбәк масса күләм спортны үстерү буенча иң яхшы авыл районнарының берсе булып санала. Уңышларның сәре районда берничә ел эчендә республика президенты программалары буенча төзелгән спорт объектларын дөрес куллану нәтиҗәсендә. Очень много участвуем в семейных соревнованиях, которые проводятся в районе. Также на республику выезжаем. Марина Колесникова 25 еллык тренерлык эшчәнлегендә шәхси һәм команда медальләренең күпме булуын төгәл генә үзе дә әйтә алмый. Ул спортның беренче төре буенча район, республика ярышларында күп тапкырлар җиңүче. Ә физкультура дәресләрендә секцияләрдә тәрбияләнүчеләргә гер белән оста эш итүен күрсәтә. Иске Элмәле мәктәбе укучылары физкультура дәресләреннән тыш буш вакытларында чаңгыда йөриләр, волейбол, баскетбол уйныйлар. Кичләрен спорт залы бер кайчанда бушап тормый. Күп кенә авылларда балалар үзләрендәге, шулай ук район үзәгендәге ярышларда да катнашалар. Заманча спорт корылмалары һәм заллар җитәрлек. Менә Лашманнан яшь көрәшчеләр Ширмешән спорт мәктәбенә чираттагы күнегүләргә килгән. Татарча көрәш буенча тренер Рафик Гатин физкультура һәм спорт һәр тәрбияләнүчегә күп нәрсә бирә дип саный. Балалар бик күп йөриләр. Теләкләре бик зур. Ул спорталарга бөтен яклап, бөтен авырлыклар кисә, аларны җиңеп чыгарга ярдәм итә, шуның өчен спорт белән шөгыльләнсәләр бик әйбәт. Степан Хачатурян Ширмешәнгә берничә ел элек Әрмәнстаннан күченеп килгән. Самбо һәм дзюдо буенча Советлар Союзы чемпионы. Татарстанның кичкенә генә район үзәгендә яхшы сыйфатлы спорт объектларының күплегенә сыклануын яшерми. Условия очень хорошие. Я занимался, рос в Армении, там занимался и учил там, детей тренировал. Но здесь условия миллион раз лучше. Универсаль спорт залында бокс, мини-футбол, волейбол буенча спорт секцияләре эшли. Биредә төрле яшьтәге йөзләгән кеше шөгыльләнә, сәламәтлекләрен ныгыта. Дәресләр төгәл расписание буенча уза, чөнки теләүчеләр күп. Менә волейбол буенча район беренчелегенә әзерләнүче төркем. Бу көннәрдә ярышлар муниципалитет оешмалары, предприятиеләре һәм җирлекләре арасында уза.
Ә монысы біз спорт сарайы. Барлык күнегүләр, турнирлар алдан билгеләп куелган. Уңышлары да бар. 20 хоккейчылары, күп тапкырлар республика һәм зона ярышлары җиңүчеләре. Yüzü бассейннарында, урам мәйданчыкларында, кадет интернат мәктәбендә дә спорт белән шөгыльләнәләр. Сәламәт яшәү рәвешен алып баралар. Шәкертләргә гомуми физик әзерлек, кул сугышы аеруча ошый. Ширмешәнлеләр спорт белән шөгыльләнү мөмкинлеге өчен рәхмәт белдерә. Республика президенты программалары һәм нефтчеләр ярдәме булмаса, бу хакта хыяллана да алмаслар иде. Мин бик рәхмәтлемен безнең җитәкчеләргә, что менә шундый объектлар безнең авылларда төзелә һәм ремонтлана, и алар бик шундый нык кулланалар. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Әлмәт шәһәрендәге беренче категорияле мәктәпләрдә контроль үткәрү пунктлары җиһазландырыла. Ата-аналар әлеге яңалыкка нинди мөнәсәбәттә һәм пунктлар кайчан эшли башлаячак? Тулырак киләсе репортажда. Бер атна чамасы элек 16 номерлы мәктәп янында зур булмаган павильон контроль үткәрү пункты барлыкка килде. Монтаж эшләрен генә башкарасы калды. Шундый пунктларны 6 мәктәптә урнаштырганнар. Тагын икесендә капиталь ремонттан соң барлыкка килә. Мондый пунктлар 1100 укучыга исәпләнгән мәктәпләрдә җиһазлана. Пунктта шәхси сак хезмәткәрләре эшләргә тиеш. Что дает нам данный контрольно-пропускной пункт? Бу контроль үткәрү пункты безгә кирәк. Беренчедән ул балаларның иминлеге турында кайгырту, мәктәпкә кергәндә үк балалар төрле проблемалардан саклана. Мәктәпкә тикшереп берәм-берәм керү оештырыла. Ә менә әти-әниләрнең фикерләре төрлечә. Кайберәүләргә бу яңалык ошамаган. Ата-аналар чатында мондый фикерләр бар. Мәҗбүр итеп чикләүләр белән кертү килеп чыга. Закон тарафыннан булай мәҗбүр итү тыелган. Теләсән инде чикләүләр зарарлы нурланы шул. Закон нигезендә альтернатив узу, ягъни чикләүләрсез башка керү юлы аша үтү мөмкинлеге каралган. Алар аша ирекле үтү булырга тиеш. Кул белән металл эзләгеч рөхсәт ителгән. Аннан нурланыш юк. Башка ата-аналар фикеренчә яңа чара иминлек өчен кирәк. Конечно, хорошо. Со случаем сказания, да, наверное. После того, как все случилось, начали эти действия принимать. Отлично. Мое мнение, что давно пора сделать. И не пускать никого посторонних в школу. Это уже давно надо было сделать. Потому что такие уже теракты были. Должно чему-то научить, правильно? Яңа пунктлар яңа елга кадәр эшли башлый. Алия Галиуллина, Лияна Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләтов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Казанда бөтен Россия авыл хуҗалыгы исәбен алуга якынча йомгак ясала. Киңәшмәгә илнең барлык төбәкләреннән статистика органнары вәкилләре һәм исәпкә алучылар җыелды. Бөтен Россия авыл хуҗалыгы сонын алу сыйфатлы һәм кыска вакыт эчендә үтте. Аны 45 мең вакытлы исәпкә алу хезмәткәре уздырды. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бу бик катлаулы процедура: сайлау, исәп-хисап һәм башка формулаларны үз эченә ала. Ул хуҗалыкларда һәм ишек алларында терлекләр санын һәм урынын төгәл билгеләү өчен кирәк. Исәпкә алу йомгаклары буенча дәүләт агросәнәгать юнәлешләренә ярдәм итү өчен төгәл карарлар кабул итәргә тиеш. Оператив нәтиҗәләр декабрьдә, ә ахыргы нәтиҗәләр киләсе елның 4нче кварталында көтелә. Катнашучыларны республика вице-премьеры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров сәламләде. Ул Татарстанның агросәнәгать комплексы үсеше турында сөйләде. Бөтен Россия авыл хуҗалыгында исәпкә алуның мөһимлеген билгеләп үтте. Тавык йомыркаларын төрү тартмаларыннан башлап медицина битекләренә кадәр Түбән Кама сәнгать паркының бер мәйданчыгында тагын башка товарлар да җитештерелә. Бу шкырда 3 ел эчендә бер юлы берничә предприятие барлыкка килде, яңа эш урыннары булдырылды. Раньше, вы не поверите, но это было поле. Вот если вы посмотрите, как раз бурьян, трава. Бу сәнәгать паркы. Бизнесны уңышлы алып бару өчен зонаны Түбән Кама янында 3 ел эчендә ачтылар. Муниципаль җирдән түләүсез коммуникациялар һәм салым ташламаларыннан файдаланалар. Бу резидентларга да отышлы. Народная здесь производит, самый хороший пример, это упаковка для яиц. Халык ихтыяҗларын күзәтеп тырышабыз. Әйтик, йомырка тутыру өчен терәкләр бездә генә җитештерелә. Республикада башка юк. Резидентлар отышта. Хәзер алар 13. Кайчандыр буш торган басуда зур һәм кечкенә цехлар төзелгән. Һәр кайсында эш кайный. Киләчәктә резидентлар җитештерүне көчәйтергә планлаштыра. Монда эшләнгән товарлар Татарстан һәм Идел буе базарында бик кирәк. Безнең продукция төзелеш гипермаркетларына китә. Аларга куллану базарында ихтыяҗ бик зур.
Республика хөкүмәте ярдәменнән башка бизнес алып бару кыен булыр иде дип ышана Андрей Сёмкин. Барлык уңайлыкларны исәпкә алып, ул үз бизнесын Татарстанга Екатеринбургтан күчергән. Без башта аңлашылмаучылык булмасмы, эшебез барып чыгармы дип шикләндек. Шулай да барысы да уңышлы булуына күңел ышанды. Дәүләт ярдәме программасына электр энергиясе, инженерлык, юл инфраструктурасы объектларын төзүгә 30 миллион сумга кадәр заемнар тотылган чыгымнарның бер өлешен каплау керә. Башка ташламалар да бар. Территория всех муниципальных промышленных парков функционирует. Җыештыручыларга ярдәм итү өчен сәнәгать парклары Татарстанның һәр районында диярлек эшли. Аларның гомуми мәйданы 2000 гектардан артып китә. Территорияләрдә 1500 дән артык резидент компаниясе эшчәнлек алып бара. 40 меңгә якын эш урыны булдырылган. Киләчәккә зур планнар җитештерүне киңәйтү, яңа резидентларны урнаштыру, димәк тиздән шәһәрдә яңа эш урыннары барлыкка килә. Ләлә Зайнуллина, Алмаз Хакимов, Ринат Сахибгараев, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама. Елга күлләр өстендә боз тиешенчә катарга да өлгермәде, ә балык тотарга яратучылар сулыклар өстендә күренгәли инде. Чаллыда да кагыйдәләрне бозучы балыкчылар очрый. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре балыкчыларны әлегә боз өстенә кермәскә өндиләр. Кисәтү рейдларына чыгалар. Теманың дәвамы киләсе репортажда. Елгаларда боз катламы әлегә юка, тик балык тотарга яратучыларны ул куркытмый. Тукай яр буенда этик балыкчылар ярдан шактый эшкә керергә тәвәккәлләгән. Алар белән аралаша алмадык, чөнки җепшек боз өстеннән суга керү бик куркыныч. Боз калынлыгы 2 сантиметрдан артмый, ул кимендә 7 сантиметрга җитәргә тиеш. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләре дә әле боз өстенә керергә иртәрәк дип кисәтә. Суга бату куркынычы зур. Өстәвенә кагыйдәләрне бозган өчен балыкчыларны штрафка да тартырга мөмкиннәр. Калынлыгы 7 сантиметрдан ким булган бозга кергән өчен закон буенча 1500 сумга кадәр административ штраф бирү каралган. Ежедневно проводится патрулирование. Көн сайын Чаллы шәһәре, Тукай районы һәм якын тирә районнар сулыклары буенча кизү торабыз. Әлегә юка бозга чыгу очраклары күпләп күзәтелмәй. Ачык су участоклары да бар. Бу шәһәрнең барлык сулыкларына да диярлек карый. Балыкчыларга да бу куркыныч тудыра. Коткаручылар ата-аналардан балаларны караучысыз калдырмауларын сорыйлар. Боз өстендә үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен дә искә төшерәләр. Бата башлаганда янәшәдәге боз кисәкләренә тотынырга, ярдәм чакырырга киңәш итәләр. Алия Галиуллина, Арина Аразова, Илнар Султанов, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Берникадәр тәнәфестән соң без дәвам итәрбез алдагы минутларда. Ринат Әхмәтовның койма артында дип аталган гадәти булмаган күргәзмәсе ачылды. Кыш бабайга хат дип аталган традицион хәйрия акциясе башланды. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Казандагы 126-нчы балалар бакчасының 80 еллык тарихы бар. Шушы көннәрдә бай тарихлы мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә өлешчә капиталь ремонт төгәлләнде. Башкарылган эшләрнең сыйфатын Казан мэры Илсур Метшин бәяләде. Әлеге бакча катнаш, анда тәрбия һәм укыту татар телендә алып барыла. Мөдир урынбасары Ралина Хәбибуллина әйтүенчә, күптән түгел интерактив уен комплексы урнаштыруга грант отканнар. Димәк, балалар уйный, биремнәр үти һәм бер үк вакытта телләр өйрәнә ала. 5 ел эчендә Татарстан башкаласында 57 мәктәпкәчә белем бирү учреждениесе яңартылды дип искәртте шәһәр җитәкчесе. Большая работа предстоит, но есть ради чего, когда вот видишь такой результат, такую красоту, а когда увидят детки, скоро... Они уже ждут. Они уже ждут, и мы здесь ждем. Бәхетле булсыннар, сау-саламат булсынар. Пусть радует нас, родителей, всех, а мы для них будем работать. Татарстан сынлы сәнгать музейының заманча сәнгать галереясында Россия рәсемнәре берлеге әгъзасы Бакый Урманчы бүләге иясе Ринат Әхмәтовның койма артында дип аталган гадәти булмаган күргәзмәсе эшли. Тулырак Ләлә Зәйнуллина репортажында.
Авыл табигатын күреп үскән Ринатка ялтырауыклы ай, тутыккан тимер элементлары, төнге мәкләр кыры, корылыктан кипкән җир яхшы таныш. Шул ук вакытта боз катламнары белән уратылган төньяк диңгезне заманча стильдә дә сүрәтли ала ул. Булар барысы бергә күргәзмәдә тынычлык, бәхет атмосферасы булдыралар дип билгеләп үтте күргәзмә ачылышында Татарстанның Сынны сәнгать музее директоры Розалия Нургалиева. Күргәзмәдә катнашкан Татарстан президенты аппараты хезмәткәрләре, Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе урынбасары Людмила Рыбакова рәссамның эшләренә соклануын белдерде. Сәнгатьне югары дәрәҗәгә күтәргән шәхесләр буш урында барлыкка килми мөгаен. Әби-бабайлары, әти-әниләренең догалы фидакар хезмәтләре өчен табигать бүләгедер ул. Күргәзмәдә тамашачылар арасында ак яулыгын татарча итеп бәйләгән нурлы йөзле апаның бу рәссамның әнисе икәнен аңлап була иде. Малаемның эшләгән эшләрен күрергә килдем. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, сөенеп килдем. Аллаһка шөкер. Тырыша малаем. Аның эшләгән эшләре минем җөрәгемә кут бирә, яшәр көчемне арттыра. Ринат Әхмәтов декоратив гамәли сәнгать белән 10 ел элек шөгыльләнә башлый. Бу рәссамның икенче шәхси күргәзмәсе. Беренчесе Тассырның 100 еллыгына 100 проект кысаларында Хәзинә галереясында оешкан була. Зәвыклы, ул үзенә бер матурлык биргән. Ул авыл күренешләрендә матур итеп тасвирлаган. Безнең татар халкының милли үрнәкләрен кулланып эшләгән. Димәк, ул татар халкының милли үрнәкләрен аның генетикасында буыннан буынга килгән генетикасы аша аңа бирелә. Автор күргәзмәдәге әсәрләренә махсус исем куймаган. Тамашачылар картиналарга үзләре исем тәкъдим итә ала. Киләчәктә мин бу проектның картиналар каталогын төзергә уйлыйм. Бер биттә әсәрнең үзе, икенчесендә күргәзмәгә килүчеләр тәкъдим иткән варианты, дип белдерде Ринат Әхмәтов. Әлеге күргәзмәнең тагын бер үзенчәлеге бар. Биредәге рәсемнәр җырлый. Картинага махсус язылган мелодияны QR-код аша тыңларга мөмкин. Аудиотекст авторы рәссамның автордашы Санкт-Петербургтан тавыш операторы Петр Иванов. Үзебезнең татар егетләре менә шундый зур, матур, соклангыч күргәзмә оештырулары белән без чын күңелдән горурланабыз, шатланабыз. Менә мондый уникаль күргәзмә башка милләттә юктадыр ул. Монда татар моңы агыла, күңелгә ял бирә, рухны күтәрә. Ринат Әхмәтовның «Койма артында» сериясына тупланган әсәрләрен 29 ноябрьгә кадәр күрергә мөмкин. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Аль-Пари хәйрия фонды Кыш бабайга хат традицион хәйрия акциясын башлап җибәрде. Казанда яшәүчеләр сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балаларның опекадагы, шулай ук күп балалы гаиләләрдән һәм авыр тормыш хәлендә калган балаларның яңа ел теләкләрен тормышка ашыра ала. Нәниләр кышкы тылсымчыга яңа елга нинди бүләк алырга теләүләрен әйтеп хатлар язалар. Акциядә катнашучылар бүләкне үзләре сатып алып, Аль-Пари хәйрия фондына китерә яки илтеп бирүне рәсмиләштерә. Фондның адресы экранда күрсәтелгән. Фондка уенчыклар, китаплар, конструктор уенчыкларын кабул итәләр. Бүләкләр Татарстан районнарында яшәүче аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга тапшырыла. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр оештырыла. Алар татар әдәбиятын барлау һәм халыкка таныту максаты белән үткәрелә. 20 декабрьгә билгеләнгән кичә атаклы шагыйрь Тукай бүләге лауреаты Илдар Юзеев иҗатына багышлана. Тамаша 18 сәгать 30 минутта башлана. Ә хәзер актуаль әңгәмә сәхифәсе сүзне коллегам Айзилә Батырхановага тапшырам. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Татар халкы бөтен дөньяга танылган мәгърифәтчеләре белән горурлана ала. Татарстан дәүләт телевидениесе мәгърифәт нурын таратучылар турында 5 фильм әзерләде. Бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә әнә шул мәгърифәтчеләр турында милли тапшырулар җитәкчесе Миназим Сәфәров белән әңгәмә кырырбыз. Исәнмесез, Миназим әфәнде? Хәерле көн, Азилә. Мәгърифәтчеләр турында инде бик күп
сөйләнелгән дип әйтсәк тә була, әйме? Алар инде бар яктан, фәнни яктан тикшерелгән. Нәкъ менә шушы фильмнарның үзенчәлеге нәрсәдә? Чыннан да безнең тарихта айсберг шикелле әллә кайдан күренеп тора торган шәхесләрбез җитәрлек. Бу 5 аның шуның берничә бөртеге генә бу, 5 бөртек кенә бу. Алар күп, алар ачылган, Америка ачылган кем әйтмешли, ләкин һәр буын ул Американы үзе ачырга тиеш дип саныйм мин. Чөнки вакыт үтү белән ул шәхесләргә карата мөнәсәбәт үзгәрә күпмедер дәрәҗәдә. Мәсәлән, заманында шул Каюм Насыйрига Сукыр Каюм дип, аңа ничектер русларга якын айтучы милләтне упкынга алып баручы дип әйтүчеләр булган заманында. Ләкин вакыт үтү белән без аның нәрсә икәнен аңлыйбыз, ныграк аңлыйбыз. Вакыт үзгәртә, шәхесләргә мөнәсәбәтне үзгәртә. Шуңа күрә бүгенге күзлектән карау менә бу шәхесләргә. Һәм ул чыннан да Америка үзен чагышканда кадерлерәк була. Ул синең замандашларыңа, синең яшьтәшләреңә якынрак була. Ул теге тарих китапларындагы ниндидер бер моңарчы мәгълүм булган фактларны сөйләп чыгуына түгел. Ул бүгенге күзлектән карау ди. Менә бу 5 фильм дигәндә без кемнәрне күз алдында тотабыз? Алар, әлбәттә, әйткәнемчә, алар күбәү, бишәү генә түгел алар, меңәрләгән кеше безнең тарихка күз салсак. Ләкин бу бишесе безнең күп татарның хәтерендә сакланган, аларны белгән, аларны атагач та мин беләм дип әйткән, ләкин алар турында күп белмәгән кешеләр. Алар мәгърифәтчеләр безнең. Алар безнең халыкка хезмәт итүчеләр. Чыннан да шәхесләр күп ул тарихта. Сәясәтчеләр, патшалар ынтыла заман үтү белән, аларга мөнәсәбәт үзгәрә, ләкин менә бу мәгърифәтчеләр, халыкка хезмәт иткән мәгърифәтчеләрнең аларның бәяләре беркайчанда да кимеми, аларның бәяләре артагына бара. Шуңа күрә без менә шушы кешеләрне сайлап алдык. Алар бөтен кешегә мәгълүм, бөтен татар дөньясына мәгълүм кешеләр. Берсе генә бар, Харитонов дигән яшь ишетелмәгән кеше, ләкин ул гомере буе татарга хезмәт иткән кеше шулай. Исемнәрен атап чыгыйк әлеге мәгърифәтчеләрне. Әйткәнемчә, Каюм Насыйри, безнең Шиһабетдин Мәрҗани, Шиһаб Мәрҗаниме, Ризатдин Фахретдин, Ишбубыйлар, данлыклы Ишбубыйлар безнең университет, милли университет дәрәҗәсенә күтәргән мәдрәсәнең нигез салучылар Ишбубыйлар һәм Иван Николаевич Харитонов, матбагачы дип әйтәбез инде. Әлеге фильмны әзерләүдә кемнәр катнашты? Әлбәттә, үзебезнең журналистлар кеше белән, үзең дә беләсең, үзең дә авторлыгың да бар. Ләкин безгә бик зур рәхмәтебезне җиткерәсем килә музей хезмәткәрләренә, сирәк китаплар, университетның сирәк китаплар китапханәсе хезмәткәрләренә, чөнки белгечләргә, аерым белгечләргә, чөнки без үзебез генә чамаласак та, әлбәттә, интернетта мәгълүмат күп, алар турында язылган мәгълүмат бар, төшерелгән мәгълүмат та бар, ләкин аларның бүгенге күзлектән чыгып бәяләүчеләр, алар менә шушы безнең белгечләребез. Аларга бик зур рәхмәтебез, чөнки алар безгә ачырга булышалар бу шәхесләрне, теге яки бу ягыннан, кай вакытта бөтенләй яңа яктан ачырга тырышалар. Шуңа күрә без үзебезнең кешебез һәм белгечләрнең кеше белән эшләп. Һәм шунысын әйтергә кирәк, әлеге фильмнар Татмедиа җәмгыяте белән бергәлектә, аларның ярдәме белән. Әлбәттә, алар ярдәм белән бергә эшләнде. Һәм инде бик тиздән без әлеге фильмнарны күрә алачакбыз. Нәкъ менә бүген инде без Каюм Насыйри шәхесенә тукталачакбыз. Алга таба тагын кемнәрне карап булачак? Төгәл даталары билгелеме? Атна сайын, атнаның бер көнендә, менә шушы көнендә билгеләп бардык, без махсус ел азагына кадәр шушы 5 фильмны күрсәтәчәкбез. Димәк, инде бу хәерле көн Татарстан тапшыру форматында безнең әйе күрсәтелеп барачак. Бик зур рәхмәт, Миназим әфәнде. Хөрмәтле телевизор караучылар, бездән аерылмагыз. Алдагы минутларда сез Каюм Насыйри, бөек мәгърифәтче Каюм Насыйри иҗатына багышланган фильмны беренчеләрдән булып күрә алачаксыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булышабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау-сәламәт булыгыз.